Огромным успехом. Он был переведен на 80 языков мира и поставлен в 187 театрах в 76 странах. Был экранизирован 4 раза. Этот спектакль композитор на 3-й музыкальной комедии. Уланы 1913 года в Петербурге язан. Азербайджан мәдәниетенең гырын гадәтләрен, традицияләрен чагылдырган бу спектакль бөтен дөнья халкының мәхәббәтен яулый. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге спектакльдән сезгә җырлар тәкъдим итәбез. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Рәйсән Рәхимова. Җыйнак җырлар.